Ибрагимов исемендәге музыка мәктәбенең халык уен кораллары оркестры җитәкчесе Альбина Булатова, дирижер Максим Дыренков. Хәерле кич, хөрмәтле шигърият һәм әдәбият сөючеләр. Хөрмәтле якташларыбыз, шәһәребезнең һәм бигрәк тә инде бүгенге тантанабызның кунаклары. Бүген без шушы күркәм бинада Әлмәт шәһәренең мактаулы гражданы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, укытучы шагыйрә Клара Гариф кызы Булатованың юбилей тантанасында җыелдык. Сәламлыйбыз бер-беребезне. Клара Булатова. Әлеге исемне ишетүгә ниттер күз алдына магнитофон килә. Заманча әйтсәк, флешкада дияргә мөмкин булыр иде. Тик Клара Булатованың заман техникасына тиңләшлек хәтере булса да, аларның Клара буларга хәлләреннән килми. Чөнки бер генә техникада аның кебек нечкә күңелле, үткен телле шишән шагыйрә була алмый. Хәзер әйдәгез, тагын бер мәртәбә кичле кул чабаларга күмик әле. Юбилярыбыз, тантанабызның төп сәбәпчесе Клара апа. Татар шигъриятендә генә түгел, татар әдәбияты тарихында үз урынын булдырган Клара Гариф кызы Булатова гомере буена мәктәптән, укучылардан аерыла алмаган шагыйрә. Алай гына да түгел, ярты гасырлык иҗат гомеренең бер генә көнендә профессиональ язучы булып, язу өстәле артында утырган шагыйрә түгел ул. Моңа әлбәттә төрле сәбәпләр табырга буладыр. Төп сәбәп аның бер урында утырып тора алмауыннан. Йөрү, аралашу аның үзенә дә иҗади ләззәт бирә кебек. Көннәр сайын шулай. Таңнар туса, мин җыенам чыгып китәргә. Өйдәгеләр тоя, Ходай куша. 19-нчы гасыр ахыры. 20-нчы йөз башы әдипләре кебек әти әнисе укытучы булганлыктан беренче дәресләрне әти әнисеннән ала ул. Мәктәп дәресе генә түгел, тормыш, яшәү дәресе туплый. Ул үзе турында мәктәптә әвәләнгән, мәктәптә басылган, изелгән, шунда пешкән, өлгергән дияргә ярата. Чыннан да шулай булмаса, Әлмәт авылын шәһәр итеп йөргән тузгак башлы, чандыр кыз мәктәп сукмагына килеп чыгар идемени? Шул балалар, шул мәктәп дип яшәлгән бит бу гомер. Каршылыгыз сәхнәдә Риза Фахретдин исемендәге татар гимназиясе укучылары. Зоопаркта. Марс дәшкәч, читлектәге кара маймыл баласы чыгам дип сикергәнде, тартып алды анасы. Ачуланып үстелендә нидер әйтте, ахырда сүзе генә үтмәс дип сугып куйды артына. Күрәсе ул да улына ярамый дип әйтәдер. Тел белән дә, кул белән дә тәртипкә өйрәтәдер. Булгалы ул, тыңламыйча маймылланып йөргәндә, кайчак шулай әнисеннән Марска да эләгән. Дөресләүче. Әнигел абыйны мактый. Бусы зирәк, көчле ди. Өйдә дә минем уң кулым. Укуда беренче ди. Абыйның билгеләре гел дүртле дә,
гел бишле. Birinci okucu bulgaç, аңа бірлі тиешлі. Обысынан билелерін өзгәртіп шықты Марс. Бишлерін бірлелерге түзәтіп шықты Марс. Қызық инде bu бабай. Күн құяшлы болған шақта Марс ері сейініп. Әлен еға шунды шақта бабай ері көйініп. Бүгін әлі яңғыр ява, иші қалды шалана. Бүтін урам пышырана бит, бабай шуңа қуана. Яңғыр яғаш жер пышырана. Бабай шуны ойламай, жер пышыранғаш өз бұяла, әне тышқа шығармай. Бабай әйті, қоради, жерге бұдай яуади. Бұдай түгел, яңғыр ява, әлі білме, әлі көрме, әлі юри алдалай. Яңғыр күмәш үстірі, сиңа құймақ кетірі. Құймақны да, күмәшні да, аны әні пішірі. Қызық инді bu бабай, ойнап сөйлені қолай, аны ғына білмәске. Mars indi 3 yaşta. Yukka gülmek zeli. Yukka gülmek zeli. Korka demek zeli. Mars okul yarata. Birini tügül. Onu yüzünü. Gözde yumuy kadata. Eli dura yürüyül. Şira citse de kirmi. Ulısına, kişisine. Урын бире рәттә. Кешеләрне хөрмәтлә дип, әни һаман өйрәтә. Күптән керер иде дә, укол гына сүрләтә. Әллә кайсын тыңласы. Әби баса комырын, бабай итен тапаша. Марс инде шул тирәдә булышам дип маташа. Baba ite hay rahmet, ya sağlım ya sadi, bilmenimiz temli bulur uzun işlep oşadi. Ebice ya komırın, babay itin salışa, Mars'ta bik yasar idi, komır kulğa yabışa. Ebi ite, bepkeyim, sin belekey şıvalı, komırımını bızasın bit, karapkına tür eli. Elle işlep oşası, elle karap tırası. Birisi kuşa, birisi tıya, elle koysun tınlası. Таныш килер. Яңа bir gün жердә туып килә. Тәрәзәләрдән якты бер көлә. Казан бүген ахры концерт бирә. Таныш килер моңы ишетелә. Бу Шопен да, Бетховен да түгел. Шулар заты, шулар кардәше. Бу татарның җир табигать биргән кабатланмас мәшһүр сәйдәше. Бу көйләрдә көн батышта, көн чыгышта түгел. Үз әкәңе шушы якларның, бу көйләрдә мин тарихын укыйм, кан тибешен тыям татарның. Туган якның табигатын таныйм, шул көйләрдә сайдаш моңыннан, кыйгашлатып, әнә кие кышлар күтәрелә кандыр буеннан. Туган якның болыннарын күрәм, шул көйләрдә җайга тирбәлеп, яшь җегетләр әнә пешен чаба, изүләрен шишеп җибәреп.
bu көйләрдә бүтін тулылығы, матурлығы туған якларның. Бу Шопен да, Бетховен да түгел, бу сәйдәше безнең татарның. Онығына әбәт китірә ул. Улларында яшыл тиіне. Минутлары қиммәт, ояз күндә қайтып ашап кіші йөрейме? Станнарда күшмә табын да бар, ашыны да мақтап сөйлиләр. Ондағы аш әбі ирәсенә җитәмесең инде, эй юләр. Станнарда Җиһан әби шүлмәгендә килеш кайнар килтә бит аны. Кыр башында карчык килдеңме дип көтеп торыр кебек Гыйлфаны. Айрылып арыш кырларыннан, фронтларга киткән җиреннән, иртәгесен сугышка керәм дип, бердән-бер хат килде иреннән. Төпчекләрен күрми киткән иде, ата күрми өсте күпмеләр. Аумаганда, ашмаганда инде гел әтисе диде күршеләр. Ракларга арба тартып йөрде, ясли итте шушы басуна. Шушы җирдә алмас тепи басты, шушы кырда теле ачылды. Шушы җирне сырып гомер итте, ил уртасы инде алмаз да. Шушы җирдә балалары үсте, улы килде кырга алмашка. Атлы йөгерә килә Җиһан әби, тәндә җанда канат бер ярсу. Гыйлфанының, алмаз улкайның, онығының җире бабасу. Яшьлек кайта кебек кырдагы юл, озынайта кебек гомерне. Тагына әбәт китә ул, барында яшел. Юк кайтмасын ул шыр. Менә тагын июль айы керде. Ямлы җәйгә урман төренде. Күз ачтылар кырдарамашкалар. Җир җиләге пешеп өлгерде. Яни бүген җиләк җыеп кайтты. Шул кадәрле каян табылган? Барда ире, дәмле булып пешкән. Ерак калган балачагымнан бер хатирә күз алдыма килде. Июль көннәренең берсе. Иннек тауга менеп җыеп төштек. Таштай каты җиләк берсен. Яни шуны компот итеп түгел, аш урынына салып кайнатты. Шикәр салып түгел, ачы сулы җиләк белән йөрәк ялгаттык. Әти күптән китте. Кырына дошман килгәч иле өстенә. Авыру ана янында 4 бала. Беребездән беребез кечкенә. Без күрмәдек бомба ярылуын, ишетмәдек туплар тавышын. Тик ишердек әтисен сугышка. Озатып калган бала сагышын. Татып үстек сугыш газапларын. Түзәлсә дә инде яралар, жуелмаслык эзләр салынып калган. Ай, килмәсен алар яңадан. Яни озак ятты больницада. Озын җәйләр буе авырды. Апабызга 11 яшьлек кызга күчеп калды тормыш авыры. Больницалы район үзәгенә туру өчен күчеп килдек без. Яни яткан бүлмә тәрәзенә көндә барып йөридек без. Тәрәзәдән, яни яшереп кенә сузайды үз өлешен. Шул икмәкнең һәр валчыгын ашый идек 4 бүлешеп. Бер вакытны апам әйткән иде, әле дә талый йөрәк итемне. Булырмы дип берәр түшкә терәп, кайырып кисәр көннәр ипине. Бер ни дә юк иде. Онда, дозда, сугыш алган иде барында. Алабута күмәчедә тузсыз пешә иде, бик күп чагында. Юк дигәнне мин аңлый алмый идем. Бер көн сорап, елый башладым. Кара алабута күмәчемне күз яшемә манчып ашадым. Килмәсенләр аштан шешенүләр, бүгеннән соң үсәр буынга. Сибир шакларын ашап йөрү. Җимерелгән шитән буенда. Үткәннәрнең күбе онытылса да, төзәлсә дә илем ярадан, жуелмаслык эзләр сакланалар. Юк, кайтмасын ул шыр яңадан.
Булатова сары піснек. Сары күлмәк киген қызлар бик ошаган піснекке. Сары піснек нәфис кыш бит. Бик бәләкәй дисәк тә, шундый тере, шундый җитез. Бер минутта тик тормый, якын йөрий. Гел курыкмый, әмма үзе тоттырмый. Оча да ул килеп куна, алларыңа үскереп. Туттыйм дисәң кулларыңа, читкә китә сикереп. Имату. Әнә кара, сезнең алда сары ефәк күлмәктән. Шундый җиңел, шундый җитез, аерылмый песнектән. Тантанабызның тагын бер яшь кунагы Клара апаның оныгын Гаиша Булатованы сәламлыйбыз, дуслар. Кәшә сөтін берінде, кәшә сөтін әйдәп дип, Кәрим ише әйдәп дип. Марат шығыр яратмый, Камилә дә таратмый, шығыр шығара окенче Клара. Кырлауклар аға кыяшылмая, тарналар үтте тізіліп бая. Кырлаукларда урдак қаз, иліне ешіртіп шалап келе яз. Тагын бер мәртәбәдәге кулчабыз сәламлыйк әле. Анагыбыз, дәвамыбыз бөтен өмөтебез. Гомерен балаларга мәктәпкә багышлаган шагыйрә дисәк тә, даны еракларга таралган нефтчеләр башкаласы Әлмәттә Клара Булатованың жан җылысын гына түгел, кул җылысын саклаучы йортларда бик шактый. Чөнки Әлмәт шәһәрендәге хезмәт юлын ул төзүче буларак башлап җибәрә бит. Шагыйрәнең үз сүзләре белән әйтсәк, һәр очраган үтә сәлам биреп. Бар да таныш монда. Ышынып йөрим яшь чактагы кебек Әлмәт урамында. Шуңа да бүген әлеге игелекле хезмәтнең әҗерен кайтарырга, изге теләкләрен җиткерергә дип бик күп кунаклар җыелды. Друзья, на праздничную сцену с поздравительной речью приглашается руководитель исполнительного комитета Альметьевского муниципального района Марат Нилович Герфанов. Уважаемый Клара Гарифовна, добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые друзья, кто прибыл сегодня на этот праздник. Вся трудовая деятельность Клары Гарифовны связана с Альметьевским муниципальным районом, с жителями Альметьевского села нашего, Альметьевского района. И многие поколения наших земляков прошли через руки Клары Булатовой, Клары Гарифовны. И очень приятно сегодня в этом зале видеть представителей практически всех поколений. И наши дети, и наши уважаемые ветераны, все в этом зале. Многие из вас помнят разные времена, и отношение к татарской культуре всегда было разное. К сожалению, были периоды, когда было не модно говорить на татарском языке, но сегодня, к счастью, совершенно все по-другому. С этой сцены мы слышим стихи наших земляков, наших самых лучших представителей. Что может быть важнее семьи, важнее родителей, важнее детей, важнее традиций наших предков, наших корней. Все это в своем творчестве Клара Гарифовна всегда воспевала. И не случайно, когда говорят об Альметьевске, о культурном городе, всегда в первых рядах фамилия нашей замечательной поэтессы. Я хочу от имени главы нашего района Ратана Хайруллина передать искренние слова поздравления в ваш юбилей, пожелать вам крепкого здоровья. К сожалению, среди этих наших будней, среди простых дней ежедневных мы забываем о главном. И, к сожалению, нам приходится об этом напоминать. И что, как не литература, нам позволяет делать? То, что главное у нас все-таки наши корни, наши традиции, наш язык, наша культура.
У меня есть, да, почетные миссии по поручению руководства республики. Одна из самых высочайших наград республики. Благодарность президента Республики Татарстан Рустаму Гаричу Миниханову вручается в юбилей. Самые теплые слова поздравления нашего главы Айрата Ивановича Хайруллина. Он улетел сегодня в командировку срочно в столицу нашей Родины. Крепкие слова поздравления, благодарности за ваш труд от всех альметьевцев нашего главного города. Кадірлі достарыбыз, мұхтарам. Шақырлы қонақларыбыз рұқсат етігіз әлігіне қызған табадан түшкен, әмінде біне Мәскәу яқларынан келіп ерешкен тағын бір құтлау хатын оқып кетерге. Хүрмәтлі Клара ханым, сізні шақсан үз исімімнен иқлас көңілден 80 яшілік юбилейгіз білән тәбриклеймін. Сіз Әлмәт муниципаль районының мақтаулы гражданына, Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясы лауреаты, фидакар хезмәтегез белән барча кешеләрнең, җитәкчеләрнең тирән хөрмәтенә лаек булган зат. Сез Рафаэль Тәкъвәтуллин, Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премиялар иясе, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре. Җатыгызны балалар да, яшьләр дә, олылар да яратып укый, яттан өйрәнә, шигырьләрегезгә көйләр языла. Әсәрләрегез белән башкаларны да иҗатка гашыйк итүче бөек шагыйрә сез. Кызыл каурыйларны оештырып, никадәр яшь иҗатчыларга канат ярдырып, аларны ныгытучы да сез. Бик күп укучыларга шәхсән миңа да ана телен өйрәтеп, татар теленә яшьтән үк мәхәббәт тәрбияләгән бөек укытучы да. Мәктәпләрдә укучыларга мәгърифәт нуры чәчеп лаеклы ялга чыккач, Әлмәт шәһәренең муниципаль институтында тел һәм әдәбият укытучыларының мөгаллимәсе дә сез. Шәһәребездә иң беренчеләрдән булып, татар телендә алып барылып, тамашачы күңелен яулаган җымга тапшыруының иң беренче режиссеры да, алып баручысы да, оештыручысы да сез ул. Татар телен, мәдәниятын үстерүгә хезмәт иткән легендар күп кырлы шәхес, шәһәребезнең йөзек кашы булган шагыйрә. Истәвенә ышанычлы дуста, кайгыртучан ана да, гаҗәеп мөләем хатын-кыз да. Бу хөрмәтне яулар өчен сезгә дә бик күп еллар башны да күтәрми эшләргә туры килгәндер. Бүген залдагы алкышлар сезнең хөрмәткә яңгырый. Сез моңа лаек һәм иҗатыгыз җимеше белән сез бәхетлесез. Мөхтәрәм Клара ханым, сезгә тирән хөрмәтебезне һәм дә олы ихтирамыбызны белдерәбез. Юбилейгез мүбәрәк булсын. Алдагы тормышыгызга бәрәкәт һәм иминлек иңсен. Барлык күркәм эш гамәлләрегездә зурдан-зур уңышлар, шатлык, куанычлар һәм күңел күтәренкелеге. Үзегезгә һәм якыннарыгызга бәхет, тынычлык һәм исәнлек, саулык телим. Киләсе юбилейларыгызны да шулай тулы залларда бердән булып үткәрергә насыйп булсын. Сезнең иҗатыгыз алдында баш иеп, сезнең укучыгыз Рәсәй Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Ришат Абубакиров. Сәхнәдә Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясы лауреаты, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре, автор башкаручы Роберт Андреев. Сул буйыңда қияқ өләң, язым болмай тұрғадыдыр. Бәлки юлда таңнар білән, мені ойлай тұрғаныдыр, мені ойлай тұрғаныдыр. Су буйында қия
Суйында қияқ өлен Билден күмә тұрғаныдар Бәлки юлда шын көңілден Янып сүйе тұрғаныдар Янып сүйе тұрғаныдар Суйында қияқ өлең Шабылдаса не болам Ойлап жүргеш сүйем деген Қадір салса не болам Қадір салса не болам Лай, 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 Hürmetli tomoshachilar, hozir shoirani qutlov uchun sahnaga Tatneft ochiq aksionerlik jamg'iyatining sotsial masalalar bo'yicha general direktori o'rinbosari, Ruhiy yangarish fondi raisi Rustam Nabiyullo uli Muhammadiyevni ham Tatneft kompaniyasi profsoyuz uyushmasi yetakchisi o'rinbosari Elmira Elfat qizi Gazizovlarni chaqiramiz. Rahmat etingiz. Hürmetli Kılar apa, менә biz sizne bugün ылы юбилейгызга багышланган кичәгә бик ихтирам итеп килдек һәм бөтен нефтчилар исеменнән сезне шушы зур юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Чынлап та, рәхмәт. Чынлап та, сез әйтеп кителде инде, бу якта туган, үскән, бу якта эшләгән, бу якта иҗат иткән һәм үзегезнең гомерегезне, үзегезнең иҗатыгызны бу якка, бу төбәккә, нефтчиләр төбәгенә багышланган кеше. Һәм үз гомерегездә шушылай матур итеп яшәп, матур итеп эшләп, матур итеп күп балалар тәрбияләп, укытучы булып эшләп, сез безнең өчен, безнең яктагы бөтен халык өчен зур горурлык дип мин исәп итәм. Менә инде Клара апа, biz сезнең белән күптән таныш, күп очрашабыз һәм һәр вакыт менә минем әйтәсем килә, мин һәр вакыт аны шушындый мөлаем, шушындый чибәр, акыллы, ипле хатын-кыз итеп күрәм һәм аны шушындый кеше итеп бөтен кеше дә күрәдер инде. Һәм менә тагын бер кат әйтәсем килә, менә шушы үзенең шушындый гадилеге, эшчәнлеге һәм таланты белән безнең барыбыз өчен дә ул бик зур горурлык. Һәм сезнең шушындый шагыйрә булугыз безнең төбәктәге халыкка тоже бик зур горурлык була. Һәм инде менә тагын бер сүз әйтәсем килә, ул Тукай премиясе бөтен кешегә дә бирелми, ул бик сирәк бирелә һәм безнең якларда Тукай премиясе лауреатлары тоже бик аз. Һәм республика шушындый зур бәя бирү сезнең иҗатыгызга ул безнең өчен дә бик зур шатлык. Тагын бер кат әйтәсем килә, Клара апа, сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең иң беренче шушы үзегезнең гомерегезне, шушы балаларны тәрбияләүгә багышлаганыгыз өчен. Аннары соң шушы балалар өчен, балалар өчен генә түгел, уллар өчен дә, зурлар өчен дә
күпме матур шигырьләр язган. Бу күбесе аның тәрбияләү шигырьләре. Һәм бу инде тагын бер капкыр шушының өчен сезгә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм инде менә минем кырыйда басып тора торган Сибәр яшь кызга бер-ике сүз әйттерәм дә, аннан соң үзебезнең бүләкне бирәбез. Рәхмәт. Клара ханым, сезне чын күңелдән шундый матур көнегез белән тәбрик итәбез. Һәм Рустамны Биулович әйткән сүзләргә без кушылабыз. Сезгә сәламәтлек, озын гомер телибез. Клара апа, без инде кунакка килдек, кунакка бүләксез килмиләр инде. Менә беренчедән бер Татнефтьтән сертификат дип аталалар русча инде. Менә безнең санаториялар күп. Шуның любой санаторийга 2 кешегә сертификат бирәбез. Һәм менә тагын безнең Шат Хәрәҗәт ул шулай ди инде. Без проигрыш лотерея бу теге матди ярдәмендә шушы бүләкләрне Клара апа сезгә бирә. Һәм безнең профсоюз комитеты исеменнән сезгә рәхмәт хаты тапшырабыз. Менә хөрмәтле тамашачылар, барабыз исеменнән Клара апага бик зур рәхмәт итеп, аны тәбрикләп тагын бер кат кул сабыйгале. Рәхмәт. Сәхнәдә Әлмәтем халык бию ансамбле җитәкчесе Фәридә Сакина Кикар.
Рәзинә Әхмәтова башкаруында җыр. Авыл урамыннан баян үтә. Ашылып китә, байлардадыр папка ашыла. Ауылурамнан баян үтә, байлардадыр әйди шакыра. Байлардадыр ишек ашылып китә, байлардадыр папка ашыла. Кызлар ничек чыкмый түзеп турсын, болынырда баян эндәгәш. Язын яшьлек яшьлек буламыни, таңга кадәр җырлап йөрмәгәш. Авыл урамыннан баян үтә, байларгадыр әйди чакыра. Байлардадыр ишек ачылып китә, байлардадыр капка ачыла. Авыл урамыннан баян үтә, байлардадыр әйди чакыра. Байлардадыр ишек ачылып китә, байлардадыр капка ачыла. Болынларында яшьлек үтә, һәрбер яздың яңа җыры бар. Гомер йомгаклары сүтә, йоклый алмый ята олылар. Авыл урамыннан баян үтә, байлардадыр әйди чакыра. Байлардадыр ишек ачылып китә, байлардадыр капка ачыла. Авыл урамыннан баян үтә, байлардадыр әйди чакыра. Байлардадыр ишек ачылып китә, байлардадыр капка ачыла. Байлардадыр ишек ачылып китә, байлардадыр капка ачыла. Дуслар, дәвам итәбез бүгенге очрашуыбызның котлау өлешен. Дәвам итеп шулай ук сәхнәбез түренә Казан каласыннан килгән кунакларыбызны сәламлыйсыбыз килә. Ул да булса Татарстан кулчабып сәламлыйбыз дуслар. Татарстан Республикасының мәдәният министрлыгына килгән кунакларыбызның берсе Рашид Саматулы Фаткуллин. Сәламлыйбыз. Шулай ук Татарстан язучылар берлеге рәисе шагыйрь Рафис Харис улы Корбанов. Рәхмәтегез. Казан утлары журналы баш мөхәррире Габдулла Тукай премиясы лауреаты Илфак Мирза улы Ибрахимов. Һәм тагын бер кунагыбызны сәламлыйсыбыз килә. Данил әфәнде Салихов драматург бездә кунакта. Сәламлыйбыз сезне. Рәхмәтегез. Исәнмесез, кадерле әлмәтлеләр, исәнмесез, Клара апа. Рөхсәт итегез, Казандан сезгә күп итеп сәлам алып килдек, кайнар сәламны алып килдек. И мәдәният министрлыгы исемендән Айрат Миюмович исемендән сезгә рәхмәт хатын тапшырырга, сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, иҗади күңелләр дисен инде. Вот бу рәхмәт хатын рөхсәт итегез сезгә тапшырырга. Hayırlı gün, muhterem cemaat, hayırlı gün Klarapa.
Кылар апа, быйыл әдәбият жылын, бұл узган әдәбият жылын тәмамлауға Кылар апаның юбилей жылы башланды. Татарстанда. Ол өзінің юбилейларын Қазанны яулау белән башлады. Инде Казанда аның иш кичәсе үтте. Юбилейна багышланган. Без аны зурлап үзебезнең Язучылар берлегенең Тукай клубында да үткәрдек 8 апрельдә. Кылар апа, син безнең язучылар, шагыйрьләр арасында иң бәхетле кеше. Син беренчедән шагыйрә булып тууың белән, мин син дип әйтәм инде, үз итеп. Сез дип әйтсәң, артык хөрмәт итмәү шикелле тоела миңа. Кылар апа, шагыйрә булу белән бәхетле беренчедән. Икенчедән, Әлмәттә яшәү белән бәхетле. Аны шагыйрә буларак без барыбыз да хөрмәт итәбез. Әлмәттә яшәү белән ул Әлмәтнең ни кадәрле җитәкчесен үзенең кул астында, үзенең мәктәбендә, үзенең классында тәрбияләгән һәм алар аңа ни хәтле туган көн үткәрсә дә бүләкне бүләксез калдырмаячаклар. Һәм иң мөһиме, гади мондый кагазлар белән генә түгел, конвертлар белән, сертификатлар белән, путевкалар белән иң кыйммәтле бүләкләр генә тапшыралар Кылар апага. Казанда да шулай булды ул. Гел шулай кыр күңелле, тормышны шулай ярата торган, чичен, без сине чичен шагыйрь әйтә беләбез. Синең белән әңгәмәләшеп утырган вакытта да син җавап биргәндә шундук шигырен уйлап табасың, шундук рифмасын китереп чыгарасың. Бик чичен, бик тапкыр, оста телле, оста сүзле шагыйрә син безнең. Без шуның өчен сине хөрмәт итәбез, сиңа сәламәтлек телибез. Озак яшә, бергә яшик. Горур атлап кызлар урамнардан уза. Шал шәш, мода имеш. Шал шәш яп-яш кызда. Саксыз кагылмагыз андый изге төскә. Жанда әрнү булып яши торган хискә. Мода менә кайгы, кирпектәге яшьләр. Ничек мода булсын, шал йөгергән шәшләр. Тукта хәтер, сабыр. Без онытмыйк моны. Бу китаптан түгел, бу әрнеткеч моңым. Искә алам шуны әрнү каһар белән. Шылганышта калган Ленин шәһәреннән нәни малай кайтты, көчкә җанын саклап. Карашлары җитди, чәчләре ап-ак. Җанда саклыйм аның авыр истәлеген. Яраланган солдат әлдә истә минем. Ул саңгырау калган шартлау тавышыннан. Ах дигәнче чәче ап-ак булган. Шуннан агардылар чәчләр. Үлем күзгә баккач, янган утка дошман сабыйларны аткач, шәһәрләрне бер үк ятка бирмик дип, шәһәрләрне хәтта ятка бирдек дип агардылар чәчләр. Шал чәч, мода имеш. Ул чак кайгы иде чәчләрдәге көмеш. Шал төтеннәр күккә менгән иде ургып. Ашар өчен без шал алабута урдык. Япа ялгыз тыллар, чәчтә үлем кары. Шаларды күк хәтта яшьле карашлары. Авыр сугыш көле бәгырьләргә кунды. Нурлы йөзгә хәтта шал кергәндәй булды. Заман тыныч, үтте сугыш ялкыннары. Тик агарта чәчне кайгы гына бары. Туктатасы киләсине кискендәшеп. Әй син мода, мода, әй син саксыз яшьлек. Оят түгелмени чәчне күмү акка. 50 тиен хакка. 50 тиен хакка. Мода булсын кыю.
Каршы килмим һич тә, ләкин берүк саксыз кагылмагыз төскә. Чәчләреңне әгәр агартсалар синең авыр тормыш юлы, каты газап җиле, орденнар күк, горур йөртәдергә тиеш. Чәчләрдәге көмеш, чәчләрдәге көмеш. Чәчләрдәге көмешне кызыбызны котларга килдек, дүрт җегет. Мең рәхмәт чакыруыңа, Клара апа. 18 яшыңа да чакырган идең, 19-ыңа да, 20-сендә дә. Тукай бүләк алгачта чакырдың. Бу чакыруыңа да килеп калмадык, чөнки мәхәббәтебез ихлас, хөрмәтебез ихлас. Гомумән, әлбәттә, яшәп иҗат итүчеләр, алар бәхетлеләр. Чөнки алар Казан утлары белән бик нык тыгыз элемтәдә менә узган елның декабрь санында Нур Ахмадиевның шигырьләрен бастырып чыгарган идек. 2нче санда, февраль санында сезнең Әлмәт язучылар рәисе Рафкат Шагиевның менә дигән хикәясе басылып чыкты. Ә инде 3нче санны үзегез беләсез, март санын без Клара апа белән башладык. 4нче саныбыз тулысы белән Тукайга багышланган. 3нче санда һәм 5нче, 6нчы саннарда безнең Татарстанның халык язучысы, Тукай бүләк лауреаты, Әлмәт язучылар оешмасында читтә торган Фуат Садриевның Тургай романы басылуын дәвам итәчәк. Май аенда шушында яшәп, шушында инде үлемсез из калдырган халыкыбызның шагыйре Гамил Абзалга багышлап, аңа 95 ел тулуга багышлап без лаек аның шигырьләрен бирәбез. Мин анда үземнең очерегымны яздым, әлмәтләргә булган ихтирамымны белдердем. Гамил Абзалның әдәбиятка һәм халкыбызның тормышына керткән өлешен әйтергә тырыштым. Киләчәктә Клара апалы Әлмәт, Гамил Абзаллы, Саҗидә Саймановалы Әлмәт һәм бирдә иҗат белән шөгыльләнүче язучылар булган Әлмәткә без гел килербез. Бергә булсак иде, Казан утларын һәрбергез алдырсагыз иде. Киләчәктә дә бердәм булсак иде, берәгәйле булсак иде. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Бу инде артык булмас, иң яраткан кешегезгә бүләк итәрсез. Хәерле кич, хөрмәтле туганнар. Бәйрәм белән Клара ханым, Клара апа, Клара Гарифовна. Һәр төбәкнең сайрар кышы була. Һәр җирнең сандугашы була. Син төбәкнеке генә түгел, милләтнең сайрар кышы. Син милләтнең асыл кызы. Син Тукай мөһере сугылган милләт кызы. Синең белән Әлмәт урамында йөрү мөмкин түгел. Иртән чыгып китсәң, кич кайтып кирип булмый. Сине белмәгән, сине танымаган, сине үз итмәгән милләт баласы юк. Рәхмәт сиңа. Сине тудырган, дөньяга китергән, ак биләүгә биләгән анаңа, тал бишек асқан атаңа, менә бүгенге сүзләр Коръән сүрәләре булып ирешсен иде. Алар әйләнеп ятсын. Рәхмәт сиңа, милләткә шушлай булып туганың өчен, милләткә шушлай эшләгәнең өчен. Кайчандыр шушы якларга мин сәфәр чыккан чакта эшкә килгәндә, татар халкының классик язучысы Аяз Гиләҗев мондый сүзләр әйтте. Улым, Данил, Әлмәт якларына эшкә китәсең. Авыр чакларыңда булыр, әмма ләкин син анда Клара Булатова, Энҗе Мөэминовалар каршы алар. Шуларның сүзләрен син әгәр дә маяк итеп тотсаң, сәфәрең уң булыр диде. Чынлап та мин сезгә таянып эшләдем. Шушы
таянышымны шушы ауыр вакытларында миңа ярдәм иткәнегез өчен мин сезгә олуг рәхмәтлемен. Бәхетле булыгыз. Мөхтәрәм кунакларыбыз, рәхмәт изге теләкләрегез өчен. Қойдан келді, тағын шунды уйлар. Ник үткәнне искә төшерү. Сиңамысың миннән гафу сорау. Сиңамысың миннән гафу сорау. Миңамысың сине кичерү. Ул көннән соң узды ничә еллар. Шигәләргә сибеп көмешен. Сиңамысың миннән гафу көтү. Миңамысың сине гафу итү. Безгәмысың кабат килешү. Нигә кирәк сыңлап аңлашулар? Нигә кирәк җанны актару? Безгәмысың кабат кавышулар? Кайтамысың кире аккан сулар? Безгәмысың аны кайтару? Безгәмысың язны кайтару? Бигрәк шибәр безнең кызлар. Бик ем киенсә, калфагы да, камзулы да, итеге дә килешә. Әвәлгедән кирип калган ак калфак җырларга да, саклык үзебезнең төсне туар гасырларда да. Асыл кызлар затлы яхшы киемне дә ярата. Киемен дә ил җирендә үз телендә ярата. Бәйрәм киемнәрен кия, илгә язлар кил дисә, калфагы да, камзулы да, шитеге дә килешә. Әвәлгедән кирип калган алар безнең җырга да. Яңарсыннар, яшәсеннәр бездән соңгы чорда да. Яңа бер көн җирдә туып, тәрәзләрдән якты бер көн. Казан бүген ахры концерт бирә, таныш килер моңа ишетелә. Бу Шопенда, Бетховенда түгел, шулар заты, шулар кардәше. Бу татарның җир табигать биргән, кабатланмас, мәшһүр сәйдәше. Бу киләрдә көн батышта, көн чыгышта түгел. Үз аһәңе шушы якларның. Бу киләрдә мин тарихын укыймын, кан тибешен тоям. Туган якның табигатын табып. Бу киләрдән сәйдәш моңыннан кыйгачлатып әнә киек казлар күтәрелә кандыр буеннан. Туган якның болыннарын шул киләрдә җайга тирбәлеп, яшь егетләр әнә печән чаба, изүләрен шишеп җибәреп. Бу киләрдә бөтен тулылыгы, матурлыгы туган якларның. Шопенда, Бетховенда. Бу сәйдәше безнең татарның. Сезнең каршыгызда Әлмәт Татар дәүләт драм театры артистлары чыгышы иде. Клара апа үзе иҗат итүдән тыш бик күп иҗат әһелләренә илһам биргән кеше. Шигърияттә генә түгел, рәссамнарның затлы пумалалары аны киндердә гәүдәләндерә. Ә хәзер шушы портретны сезгә тәкъдим итәбез. Авторы Әхмәтов Рөстәм Мидхәт улы. Хәзер юбилярны котлау өчен сәхнәгә Әлмәт язучылар бүлеге җитәкчесе Рәфкать Ширияздан улы Шаһиевны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле Әлмәтлеләр, хөрмәтле шигърият сөючеләр, хөрмәтле Клара апа. Бүген безнең залда зур тантана. Күргәнегезчә, бу тантана инде әлеге залга кергәнчә файдан башланып китте. Чөнки
Клара апаның шәкіртләре дә, якташлары да, туганнары да, дуслары да, танышлары да бик күп һәм һәрберсе дә аңа карата үзләренең җылы сүзләрен әйтәсе килә. Безнең монда зал тутырып, аның каләмдәшләре, менә инде ничә еллар Әлмәт язучылар берлегендә аның белән иңгәйең турып язучы иҗат әһелләре утыра. Алар Мөслимнән, Леногорсктан, Азнакайдан, Сарманнан. Шуңа күрә без әйдәгез аларны Клара апа һәр вакыт ярдәм итеп торган, аларның таянышы булган, Клара апаның һәр вакыт җылысын тоеп торган безнең каләм әһелләрен дә сәламләп, кул чабыйк әле. Мен инде Казанда да әйттем, күпләр сокланырлык, күпләр кызыгырлык, күпләр көнләшерлек Әлмәтнең Клара Булатовасы бар. Әллә кемнәр сокланырлык Әлмәтнең Кларасы, кемнәргәнеңдер газиз баласы, кемнең газиз анасы, кемнәргәдер баш казасы, кемнеңдер күз карасы, кемнеңдер йөрәк парасы Әлмәтнең Кларасы. Узак яшәгез, безгә илһам биреп, озын-озак тигезлектә, татулыкта балаларыгызны оныкларын күреп, илһамланып иҗат итәргә ясын сезгә. Сәламәт булыгыз. Бөтен язучылар исеменнән сезгә монда әзрәк кенә хәйре дә бар. Сәхнәдә Рәйлә Маннанова башкаруында җыр «Ай яктылары микән». Клара апа ул әлмәтлегенә түгел, ул нәзәрле Клара апа. Менә 50 елга якын безнең нәзәр авылында Нәфисә белән торалар. Бик яшь шибәр егетне эләктерде ул. 45 ел элек Клара апа дөресе. Менә ул безнең авылның
күтіп еттім енді. Міне біз аңырдан көріне қалабыз. Міне мен кешеде оқығанда Клара апа сонда әлметтен жүріп оқыды. Шолық автобус әлі біз де барады, ол да барады. 9-да 10 класста оқыдық біз. Сондай рахат болып көңілде қалған Клара апа. Міне неше елдар көрші біз, мен Шуша ауылда ішлемейтін, Нәдір ауылында. Сіз сонда қайтып кете бересіз. Сізге зор рахмет. Сіз ауылның yüzük başı, siz uzak etip yaşayınız, yüzge katlı yaşayınız. Peki etken 28-82 dürüst değil. Yarıkla, rahmet sizge.